И Христос Аллабыз. Синең туың белән дөньяга белем яхшы яшнәгән. Шул белем яхшы белән йолдызларга табынучылар. Бер йолдыздан белеп сине шунда кояш итеп сиңа килеп башлаганнар. Сине күктән ниңген яңа чыккан кояш дип белгәннәр. Буын кызмәнгедән барны тудырган, якынына бара алмаслыкны зирабдарда кундырган. Көтүчеләр белән перештәләр мактаганнар, йолдызчылар йолдыз белән килеп башлаганнар. Мәңге алда безнең өчен яш бала булып калган. Менә бурарысы да неге? Әйе, дугасы иманы. Без Спаситель өчен куябыз. Исус Христос Алла өчен. Безнең Аллабыз Исус Христос инде. Шуның өчен шәм куяга. Алланың анасы тапкан өчен шуны үлтә алам инде. Аларга без әйтәннән бит алырга кирәк. Искә алып барсында. Алар бетердер мессин шул ике трасын, алар барда кием шикле дозырлар, сеняларны кием күп торасын, алар үзгәрләр мессинге. Казанда Христос денешен запланып үлгән изге мученикләр, Петрның, Иоанның, Степанның, аннары тагы булган әүлияләрнең дә теләкләре хакына, сиңа инәләбез иң күп изгелекле Ходай, без языклы мәндәләреңнең теләген ишетеп, кабыл алда безне жарлыкка.